Беренчедән карыйбыз вкус и запах дип әйтик. Казан белгечләре беренче булып Кече Шилны авылына килде. Биредә 400дән артык сыер асрыйлар. Сөт тапшыручылар чыннан да аңа су кушама, сыйфат ягын инде бүген шуны белү өчен үрнәк алдылар. Нәтиҗәләр берничә көннән билгеле булачак. Экран частоты ясыйбыз, механический загрязнённость определяем. Вот шул показательләрдән тора инде сөтнең сыйфаты. Анализлар алдылар, бөтен халык белде, что иртәгә чыгалар анализ алырга, бөтен сөт бирүчеләр белде аны. Шунда да ана 10 кешедән бер 2 кешенекеме группада хар точно әйтәлмим, но может 12 кешедән булгандыр. 1-2 кешенең уже сөте начар иде, су күрсәтә иде. Хәтта ул уже белеп тора, что анарда анализ алалар. Белмәгән вакытта ничек була икән. Рамил Айзатовның хуҗалыгында бер сыеры бар. Сөтне литрын 23 сумнан тапшыралар. Бу акча чыгымнарны гына каплый. Кирем юк ди әлеге ир. Игенебез бәя, сат печәнебез бәя. Шунарга күрә авыррак була инде, конечно. Әгәр бер тентен җирдә бер тигез булса, бернинди хәсәрәт булмый. Фермер Раил Камараев 22 сыер асрый, алар көнне 300 литр тирәсе сөт бирә. Фермер бу продукцияны арадашчы аша тапшырмый. Аны Раил Камараевтан сөт эшкәртүче оешма хезмәткәрләре килеп ала. Арадашчы хезмәте өчен түлисе булмагач, бераз югарырак бәядән литрын 26 сумнан тапшыра фермер. Безнең өйдән килеп алалар. Көндә лабораториягә анализ алалар. Безнең көндә лаборатория анализ итеп торасызлар. Шуннан күрә безнең качество зур. Бездә сулар ниләр кушылмый, антибиотикларны без сразу отделяем, антибиотик салынган сыерларны сразу айырабыз. Есть много разных, скажем так, причин, там, начиная от качества, заканчивая логистикой. Сөт тапшыручылар һәм аны җыючылар өчен алтын урталыкны табып буламы? Бу турыда махсус киңәшмәдә сөйләштеләр. Халык һәм фермерлар кыйммәтрәк бәядән җыюларын тели. Сөт эшкәртүчеләр безгә сыйфатлы продукция бирегез ди. Авыл хуҗалыгы министрлыгы вәкилләре исә тикшерүләрнең нәтиҗәсе турында сөйләде. Все-таки при качестве приемки молока Сөтнең сыйфаты соңгы 2 атна эчендә яхшырган. Сөт үрнәкләрен алып тикшереп торуларның файдасы бар. Киләчәктә дә халыкны алдан кисәтмичә генә шундый анализлар алырга кирәк. Ел башыннан Чүпрәле районында 600 тапкыр сөт үрнәге алынган. Шуларның 100-нә су кушылганлыгы ачыклана. Яңа елда соң тотынган идек населениедан карарга, каждый йорттан инде ЛПХдан. Анда уже баштарак фальсификация теге не белән, су белән сөттә кушулар күбрәк иде. Соңгы вакытта менә 31-нче сынга карадык, анда уже әзәй бара. Халык аңлый, беләләр, что теге проверка бар, нигә качество молоко яхшыра. Чүпрәле районы башлыгы Марат Гафаров сөт җыю бәясен күрше районнардагы кебек үк 24 сумга күтәрергә киңәш итте. Тик сөт җыючылардан без риза дигән сүз ишетелмәде. Димәк, әлегә Чүпрәледә халыктан сөтне литрын 23 сумнан җыячаклар. Чүпрәле районыннан Инзилә Хөсәенова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.